итә, әйме? Пи-пи-пи-пи-пи. Ай, өйдә рәхәт. Яратып туеп булмый Тамерланны. Өч ай күрмәдем. Әз генә җырлап карагыз. Юк инде, менә сезгә сюрприз булсын. Сәлам алейкум, хәлләр ничек? Хәлләр әйбәт, рәхмәт. Тамерлан. Вот туп шәбәйме, вот нәнәй туп алды сиңа. Вот туп алды. Кайчан Казанга тагы? Ой, белмим Казанга. Рәхмәт. У. Вот туп белән уйный. Вообще прям кулларым жух-жух килә. Молодец. Месяцев җиде ай. 7 месяцев. Скоро уже 8 будет. Тами. Кук. Теть. Концертларны белмим, үзебез көтәбез. Бу карантиннар кайчан бетәчәген. Но барыбер теге масочный режим әле продолжится диделәр инде. Шуңа күрә концертларны да төгәл әйтә алмыйбыз. Сәмсез, хәлләр. Таңга җибәрмибез әле сине. Әйе, рәсләгән. Ой, мәтрүшкәләрнең үскәнен. Көтсәң монда. Августта гына буламы, дидең син? Июль урталарында. А, ну, июльдә булса еще нормально. Мәтрүшкәләр, кипкән мәтрүшкәләр. Әй. Может, онлайн-концерт планируете? Белмим инде аның хәзер ни актуальности беткәндер. Онлайн. Көтәбез бит. 4 минут торасыз дигәндә. Вообще прикольно, да? Ну, тагын берне алырга кирәкме? Алсын. А, что-нибудь сказала. Вы сейчас туда, что ли, заедете? Да. Какого цвета? А, любого, там не так много выбора. Что-нибудь модное давай. Чем модно? Кипкән мәтрүшкәләр. Привет, Чешминцы, привет. Ты Рамиля Агутдинова знаешь? Знаешь же. Откуда? Вы же знакомы, да, с Ильшатом Рамиль? Или он издевается надо мной? Мәтрүшкәләр. Он тоже из... Там, да. Җибәргән Папам тоткан, йоклап тоткан. Мәтрүшкәләр. Скорее, нет, ты приехал. Да, я приехала, Рами. Оля, Ау, егылмасын. карыйм, карыйм. Кулларым озын булса тотып торыр идем. Тамик. Күк. Бер, ике, өч, чигенде. Мыналары гаражга. Примерно. Но мне кажется, то платье, которое, блин, я тебе потом фотку отправлю. Нет. Матрешка это что за растение? Матрешка. Матрешка это душица. Будет еще видео с макияжем? Ой, не знаю. Так, это легкая. Я себя стесняюсь, видео пересматривала, когда концерт. Не знаю пока. Тебе так жарко будет, Филюза. Она Кити, вот здесь вот было, вот копчик столарная кора. Мама посмотрела, нету там. Вот, вот под этими вещами лежал. Да, да. Я вот когда пришел, вы когда вещи принесли, вот здесь лежал. Расческу для кошачьей. Вот. Это новая. А, нужна старая? А, если сами. Старая, черная. Новые песни записываем, делаем, да, аранжировки. Когда будут готовы, ее тавышларын да яздырабыз. Әле пока бер җыр гына әзер, калган җырлар булачак әле. Тамик! Ку-ку! И. О, вот синең ниең матур, әйме? Вот рәхәт, әйме? Коврикны ярата. Ришат авылда. Здравствуйте, Алия. Хотел бы вам провести фотосессию. Интересно вам будет. Напишите мне в личку, ладно? Ришат белән сезнең ничек кайчан егетең бармы пишет. Да вижу я, что пишет. Я на такие вопросы не отвечаю. Абыгызны бәбие, что ли, рядом? Әйе. Тамерлан. Нишлисең? Аударасың бит хәзер. Аударасың. Эй. Эй. Гайд. Гайд. Бу. Бу. Хорошо. Үзе борылып утырдың? Ну, шулай утырган бая. Юк. Значит, үзе. Үзе борылган. Аркасын терәп утырып киткән инде. Шулай каера ни ковригын. У Ришата уже трое детей, несколько жен, он так сказал мы им. Да, конечно, в подвале все живут. Әйме. Эй. Эх, кайра. Привет. Надо тут. Про егет не задавайте тут. Да. Ничего другого не остается, только ему верить. Что забыли? А, тошится, что ли? Я думаю, что забыл. Бүтән булмыйм гашыйк. Юк. Яраткан җырым. О. О. Бүтән булмыйм гашыйк. Юк. Бүтән булмыйм гашыйк. О. Это Зоя. Я так и подумал. Хәлләр әйбәт, Аллага шөкер. Исән-сау гынабыз. Әкрен. Тамерлан. Все, надоело, да? Надоело, хватит. Мне 24 уже, представляете? А? М. А кайда ни авылга дигән корзин? А. 24, да. Ку-ку. Күрәм, күрәм, күрәм. Миңа күрсәт. Вот туп белән уйна. Эх, китәйме? Ал үзең. Кил монда. Кил, мукайлап. Мне бы сейчас 24, ух. Это вот так кажется же. Вообще только вчера мне было 20. 21. Уже 24. Зур сәлам, Татарбай авылыннан. Зур сәлам. Сезгә дә. Әкрен, әкрен, әкрен. Эй, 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 эй. Булды. Булды. Әз генә генә не так нитте. Ах. Скидки смотрят. Эй, рәхмәт. Была в серьезных отношениях. Да. Стәрлетамактан сәлам, сәлам. Сәлам Чишмәдән сәлам. 24 еще очень молодая, но уже умная, самое прекрасное время. Белмим, умная микән. Так уж, с каждым годом набираешь опыта. Они тоже авылдалар әле пока. Казанда яшиләр. Привет. Күз тидерә күрмәгез. Юк. Нянчиться пойду. Анвар чыгып китте. Да, по концертам. Соскучилась. Еще у нас не смогли закончить сезон и как будто что-то не доделали. Бывает же, вот какую-то работу начнешь делать, и недоделанный килеш калды. Поэтому ни туда, ни сюда закончился. Бер ай гына калганы гастрольне бетерергә. У! У! Бер куплет җырлап җибәр. Юк, җырлыйсы килми. С кем нянчиться? С племянником. У! Ку-ку! У! Я купила. Я выложу их, отмечу ссылку у себя в истории. Вот, очень мне понравилось. Я их там, у них там не... Вот, я их выложу в историю себя и отмечу для вас. Потому что, мне кажется, многие будут тебя спрашивать, чтобы каждому не говорить. Так, где тут зарядка-то? Косметики появились новые фавориты. Новые фавориты. По-моему, нет, я уже косметику-то этот. Давно уже новую, нового ничего такого не покупала. Этот. Краситься-то даже некуда, пока концертов нет. Если бы еще концерты хотя бы были. Может быть, еще что-то брала бы. Сама я из Чишмов. Я же сейчас вот у себя в Чишмах. Вот. Гел, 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 гел. Кил монда. Кил. Ку-ку. Ку-ку. Моторым. Мә, мә, чүпрәк сиңа. О, чүпрәк яратабыз бит. О. Хәлләр ничек, кышлай сайрыймы? Сайрый? Тышта сайрый. Урманда. Давно в эфир не выходила, да. Давно. С кем живешь? С родителями сейчас? А так в Казани с подружкой живу. Эх, не Ника. Кешенәсең. Үрелә. Всем привет, кого не видел. Каясың? Җырчы, что ли, син, Тамерлан? Деревне хорошо, наверное, да. Тебе счастья, успех. Спасибо. Нас двое в семье. С братом родным. О-о-о-у-у. Давид. Давид. Яңа клип әле пока не скоро. Привет. О-о-о-о. Тәмлеме бармагын әнәйнең? Тәмле да. Тешең көчетә да атам. Юх бит. Нык тешни дә. Ага. Аж сөягенә үтеп. Ничә килограмм? Мин где-то 52. 53-не җыя алмыйм. Асылъярга ошатмыйлармы сине? Ошаталар иногда. Что самое сложное в гастролях? Переезды. Самое сложное. Дорога. Ай! Торырга куша. Ай! Кая чаба? Кая чаба? У-у. Менә сиңа. Шыбыр-шыбыр килә инде. Хәлләр нормально, концерты не знаю. Отпуск, ну вот же у нас сейчас летом отпуск. С карантином уж продлился отпуск. Был, Ямочки красивые, мне очень нравятся ваши ямочки. У тебя его розовый. Рәхмәт, сәмс минем кызым Әминәгә 11 ай. Сезнең Тамерлан белән уйнаганны карап утыра елмая. Парад. Парада в Уфе завтра не будет, кстати. А что, должен был быть завтра в Уфе тоже? Йоклап булмады. Йокы туймады. Добрый день, Игорь. Привет. На. Что-то мне не надо, что ли? Приветик, Алия. Привет, Алсу. В гастролях синме ашарга пешерәсең. Без кызлар белән. Мә. У. Был бы, они как живут давно, не переживайте так. Кеше әле миңа кемдер бүген язды Инстаграмга. Ришат, типа, бер ел тому назад микрофонын югалткан иде, таптымы ул аны дип, кеше шуның өчен дә кайгырып ята әле. Или яңаны алдымы дип. Сёма, Сёма, туйдырдымы утырырга? Угу. Хәзер мин сине алам. Туп ярата, да? Чем занимаешься? Ну вот, в Башкирию приехала. С родственниками вижусь. В деревню езжу. С племянником нянчусь. А я племянник. Эх. Ой, молодец, Таверлан. Ой, рахат. Ух. Эх. Ох. Сук, сук, тупка. Сук, сук. Сук. Мә. Эх, бит. Очып китә хәзер. Әтиемне Ильясның туган көне белән котлагыз әле, пожалуйста. Әтиегезне, Ильяс абыйны туган көне белән котлыйм. Иң изге теләкләрем. Барсы да яхшы булсын, планнарыгыз тормышка ашсын. Исән-сау булып, матур яшәргә язсын. Яңа программага әзерлек барамы? Әйе, әзерләнәбез. Җырлар почти әзер. Ты братасын, да. Күз тиюдән өшкеренәсез. Ну, тырышабыз инде. Мәчеткә йөрергә. Өшкеренергә. Снимай видео на фоне деревьев. У тебя было где-то колыбельную пела. А, угу. Такая тетя милашка. Да, такая. Как клоун возле него. Сами пишите стихи или музыку? Нет, пока сама не пишу. Композитора берем. О, Гульнас, привет. Кстати, без синең белән күрешә алмадык, әйме теге көнне? Син анда булган идең бугай. Нидә? Кайда әле ул? Кабалинский ни? Коттеджный ни? Тетушку не отпустим с эфира, посиди с нами. Я тут пока что-то сторис маловато в последнее время. Да что-то как-то, не знаю. Нечего выкладывать. Удобно, да? Сосаевой нет? Как решат Тухватуллин? Хорошо, наверное. Какие вкусняшки пекла в последнее время?